Жеңу бәйрәм алдынан Бейік Ватан соғышы ветераны 98 яшьлек Салих Госманов бик күп тәбрикләүләр һәм күчтәнешләр кабул итеп алды. Район башлыгы Альберт Хожин Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның котлау хатын укыганда Салих аганың күзләренә яшьләр килде. Рәхмәт барлар җыелып килгән, барыгыз да хөрмәт иттегез. Озын гомер ширдәмәгән талауна эшләрегездә уңышлар барсын. Yıllar tanış olsun, emin olsun. Мен инде Салих абыйны яратып киләм. Һәр вакыт инде мөмкинлек булган саен киләбез. Бәйрәмнәр белән котларга. Чөнки апта инде ул безнең районыбызга берәү генә карап торган. Салих абыйга исәнлек, саулык теләйбез инде. Аның батырлыгы турында без балаларга да сөйлибез. Район делегациясе Бейік Ватан соғышы ветеранына үзенә 2 томчы су кебек охшаган портрет картинаны да бүләк итте. Аны танылган рәссамнарның берсе Татьяна Самойлова ясаган. 1943 елның 1 гыйнварында Салихны фронтка җибәрәләр. Кырымда, Керчь шәһәр янындагы сугышларда катнаша. Җәяүле гаскәрләрдә хезмәт итә. 1944 елның җәендә бик көчле контузия ала. Бейік Ватан соғышы ветераны Усманов Салих әткәйебезнең тәбрикләргә килгәнсез. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Шулай аны хөрмәт итеп, яратып килүегез өчен. Инде Алла Тәгалә гомерләрен бирсен, шулай бергә туганнар белән шу йортка кайтып, сөенешеп йөргән насыйп итсен. 49 еллык килен булып төштем. Шулай мине яхшы кабул иттеләр. Үзебезнең өй Усманов сөйнеп кайтабыз, аныклар белән, балалар белән. Безнең төп нигезе әтиебез яшәгәчтен безгә шундый рәхәт, әтинең инде киләчәктә шулай озын гомерле булып, біз аңа шулай сөйнеп кайтырга насыйп булсын иде. Салих Госманов гомер буе туган авылында намуслы хезмәт куя. Тормыш иптәше Нурдидә белән 63 ел тигез гомер кичереп, 4 балага гомер бүләк итәләр. Салих абыйның 11 аныгы, 2 дистәгә якын анакчыгы бар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.